Исламова Ольга Владимировна. Мы из города Казани. Наша исследовательская работа называется «Село Именьково». В феврале 2016 года мы поехали с сыном в Национальный музей Республики Татарстан. Увидели полуземлянку с надписью «Именьковская культура». А так как у Тимура прабабушка из села Именьково, мы решили узнать, связано ли село Именьково с именьковской культурой. И эту работу мы посвятили как раз изучению этого вопроса. Здравствуйте, меня зовут Исламов Тимур Русланович, я ученик 2 класса, гимназии 94 из города Казани. Я ездил в село, опрашивал местное население. Все говорили, что они не знают, и я был разочарован тем, что жители села Именьково так мало знают о своей культуре. Моя гипотеза подтвердилась. Именьковская культура связана с селом Именьково. В Москве мы участвовали в форуме и занял 2 место. Мы гордость Родины. Бүгін біз Қазанда зор бәйрем беруге мүмкін. Россия татарларының тарихын үйренушілерінің бірінші съезді бола. Мен Ульяновский делегациялар составында келдім. Мен өзім Ғайыл Сакинның ауылдашы Евшірме қызы һәм туған ауылыма бағышлап Чал тарихлы Евшірме исемле китапны шығардым. Әлі мұнда Ғайыл Саки турында бик күп материал, әлі аларның бірде матбугатта һәм башка жердә чыкканнары юк. Бүгенге чара бик әһәмият миңа зур игътибар бирәм. Татар авылларының тарихын язып калдырырга кирәк. Һәммә без күтәргәндә, бергә күтәргәндә ул зур йөк зур булып китәрәчәк һәм гомергә тарихта калачак. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Рәхмәт сезгә. Bizim балаларыбыз да татар кеше булыр. Зур бәхетләр шундый эшләгән кешеләр икән. Менә үзегез дә тарихка бәйле китабының авторы буларак, бәлкем бер-ике фикерегезне әйтерсез. Сез бит тарихка бәйле китап язгансыз. Менә китаплар урыс телендә чыгарды. Менә дөньяда яңа вакытлар булса, бөтен дөнья татар телендә сөйләшер. Казан бөтен дөньяның мәркәзе булыр. Шул вакытта безнең китапларны Şamil abi, менә siz төбе тарихын өйрәнүче кешеләрнең берсе дип әйтергә кирәк. Самар өлкәсендәге шактый авылларны сез инде өйрәнеп, китап итеп чыгарга да өлгердегез. Менә туган як тарихын өйрәнүне нәрсәдән башларга кирәк? Туган якны өйрәнүне башларга кирәк шушы туган якка көчле мәхәббәт булуыңнан. Һәм бик зур теләк кирәк бу эшне башкарып чыгар өчен. Чөнки бу эш инде ул әлбәттә менә көндә сәгать 9-да 10-га эшкә барып, көне буе эшләп утырып, графигын буенча эшләү түгел бу. Аның турында һәр вакыт уйланып йөрергә кирәк. Аның турында һәр вакыт эзләнеп йөрергә кирәк. Бу бик зур эш, башың белән кулың гына эшләми. Ул эшне күңелең эшли. Иң күп документлар чыганаклар әлбәттә безнең авыллар турында, безнең татарлар яшәгән төбәкләр турында, шул исәптән шәһәрләр турында да әйтик. Алар инде әлбәттә барысы да архивларда. Архивларда вакыт каян табырга дисез. Анда инде теләк булырга кирәк. Әлбәттә мөмкинлек булырга тиеш. Менә бер шундый кызыклы гына нәрсә әйтәсем килә. Менә безнең туган якны өйрәнүчеләр арасында ни өчен алара гәштә кешеләр. Чөнки яшьләр кызганычка аның белән безнең кебек шулай ныклап шөгыльләнә алмыйлар. Моның вакыт кирәк. Монда инде менә бу эшне эшләр өчен ул кешенең матди ягы тәэмин ителергә тиеш. Аның инде квартирасы да булырга тиеш, балалары да үскән булырга тиеш. Аның иң беренче үзенең тормышының көн күреше турында уйланмый ул кеше, ул менә алган эше турында уйлана. Менә бүгенге көндә минем 4 авыл турында китабым чыкты. Аннан соң без Самара татарлары турында да бер китабым чыкты. Тольятти турында бер китабы булды. Менә быел менә кызганычка бу Кырылтайга чыгарып өлгерә алмадык. Без зур гына коллектив белән авторлар төрле Татары Самарского края историко-этнографический, социально-экономический очерки дигән бер шактый гына китап әзерләдек. Алла бирсә, менә бу апрель-май аенда инде бастырып чыгарып, сезгә дә китереп бирербез. Тагы менә туган якны өйрәнү белән шөгыльләнәсез бит инде. Нәрсә өчен кирәк сезгә менә туган якны өйрәнү? Үзебезнең кан килеп чыкканыбыз бергә.
kimden kan kelgenbiz? Kimler biz? Şol bit bitinde, başını bitinde. Materiallarını koyun alasınız. Kayan buldıra alabız. O bir yengil mesele tügül. Material tabıl. Hadi men bizim hazır peygamberlerinin şazeresini yasadım. Bir kadar uzak yasadım. Nege batmanla, iş batmanla birge koşup, bulda metre koşumişet uzunluğu, kinligi batman kinliginde. Hayır. Vatanım yasap bitirdim Allah'a şükür. Hazır indi beni mescitte bizim kamin, Ali bizim medresede de okuyup, şükürden da. Hayır. Bak şu anda yardımımızın Alfit mescitte var. Alfit Hazretleri şu anda indi ne? Hazır min şu peygamberler tonda vagazlar okuyayım. Her cumada mina 30 minut vagaz biriler. Peygamberler tarihi turundaki materyalini koyun topladınız. Benim bir Garbuzinikimi 570 bitli tarihi var. Peygamberler tarihi. Onu aldım. Onlar indi taganın yanına kükküne tabi taptım indi. Kuştum indi. Benim şazarem kişilerin kibip değil. Güzelse. Benim ağaçta değil. Ağaçta ölçü bitirmeyi. Benim anda peygamberlerin kaşıları tarihte olgan indi. Anda illeri de var, kadınları da var. Bularni balaları, kızları olsa da, il balaları olsa da, onlar her birisi şunda kirgenler.